Өскө күнүнен биһиги Сахатранс нефтегаз компанияны представляйдыбыт. Намнагы газовый участок халаячыта Новгородов Андрей Григорьевич. Тагынтон биһига намнагы газовый участокка начальный, средний, онна үрдүк өрөктөк специалисттер надалар. Ол курдук үрдүк өрөктөк теплогаzoснабжение и вентиляция. Так, оно таханан слесарь по ремонту газового оборудования, слесарь контрольно-измерительных приборов, соппардар, онна сварщиктар бияка үлелилер. Барата бу тон рабочий профессиялар болалар. Документнах, дипломнах специалисттери биһиге тон резюмеларын күтебит, онна катехебит. Bu yılga ikkiz oskola улахан классы оголору бар, выпускниктерге эдер ишетегер анналла пропориентационный нам продиен терәмитигер республика орто үйрәк, үддүк үйрәк кыһаларын теңе учебный центрдар келен кытыннылар. Ол курдук фаворит, профстандарт, мастер спец, онтан даган үйрәк терүтеләре келеннәр. Бу билинге кемге үле рынагар үйрәктәрен кепси оларылар. Онна билинге рынакка ханнык үле местеде барын бәйбит арабада ателләр бит келеннәр билиннәр диләр. Маны теңе биге ыкса үлеләр тәлтәбит проект Навахто 14 РФ була. Кинеләр келеннәр бу билеген промышленностька ханнык вакансиялар баллары, ханнык үйрәктәр баллары. Онна кайда быгылактык бу билинге үйәгә аңардас бир телефон көмәтеннән интернет көмәтеннән үйрәнә кабын. Онна үддә камнаста үләне булу кабын келән кәпсәтләр. Бүген бияка бу намулуун осколардан баралардан келәннәр бу күнәң ара үтәртәре әһәмиятегә тохтаактык кытайжалар. Связанные с обществом история, мандык политология, социология, юридический топтар. Булым исторический факультет бар это. Юридический мандык сыфлы керектер, кебәхтә юридический топ. Бар это юриспруденция. Исо шуын 5 класс. Биһиги бүгүн бу шөбә ярмарка келе хаҗабыт. У транспорт институтунан келе хаҗабысы. 9 класс, 11 класс кенеттен оголорун үртүбүт, орто оны үрдүгө өрәктән. Оголор элбек кайты келен ыйталлар, интерьерлер, тоғы дәһет үләһет болаларын нигин. Атын биллилер кепси хататыбыт, брошюрка түңәтә хататыбыт. Аны быел атын иңрабыт. Келин собына бу ярмарка кенеттен элбек ого келәче. Канта белән келиттен билекнар информация итәчебит, бия отдельно анкетага бар. Аны үсе ярмаркатын белән келбит биттен этәчеләр. 11 класска йөрнәүн, 2 школа йөрнәүн. Мен физкультурный булдым. Сылфуга. Он тен бәм спортсменмен олен именно спортны. Физкультурный хаят көрдүм. Аны хайт уйттым, короче. Аны анта тоха хантай. Февраль дике тоха раҗып кора-кора презентация сылфуга. Маны терелер надалахтар Тон харога олар билбәттәр ханны киреләрен сухайдыларын олен. Әлбәт о тухалактан ханны Камиләр. Бери орта школта хаҗабыт. Бүген бии сүрбә гына аллыбыт. Бу була идәгә тухайга отепитистә школа. Мина богалар аллыбыт. Оглар бу тоттан манна площадкага бәйләрен интересләреннән, уны кирер өрәктереннән билистиләр, консультациялар, уны кәпсәләр. Хатыным оглар маны биргәннән алган контактларына почти аңадыр курды оттан һәм биләләр. Сәп o günden beri bir kanı bara boların kurduk. Bir bu kullar mı oğlar bağlar, ırık atar oğlar şey. Oğlar otu bir manda kalamatı bir bugün kayı hatatı gördürtü hatatı bu yürekte manda yürekler bağlar değil. Onun bir hanekte indikitin. Bu bukliyetlerine niyeti ılılar oğlar. Onun kımırı hınlar ottan bu yürekte kirlileri tuhanektere cihanı.